Вахит Мунасыпов. Uzun isimli Барый. Алып баручы әйтте: "Без бүгінгі викторинаны исем-фамилияләргә багышлыйбыз. Ягез, әйтеп карагыз. Җир йөзендә иң кыска фамилия нинди?" Шыгрым тулы зал бер мәлгә уйга калды, һәм шул чак бер малай кулын күтәрде. "О, француз фамилиясы О. Молодец. Очко сиңа." Икенче сорау: "Иң кыска авыл исеме? Ул авыл кайсы илдә?" "И" дип кычкырды бер кыз. "Ул авыл Франциядә." "Дөрес, сиңа да очко. Ә менә бу сорау турыдан-туры футболчыларга кагыла. Башыгыз ничек эшли икән, сынап карыйк. Бразилия футболчысы Пеленең тулы исеме ничек яңгырый? Хәтерегездәме?" Мәктәп футболчылары көттереп тормадылар. Эдсон Арентес до Насцимента. Хуп, аякларыгыз гына түгел, башыгыз да шәп эшли икән. Бик тә кызу һәм кызык барды викторина. Уйлап карасаң, әллә нинди әкәмәт исемнәр бар икән бу дөньяда. Гонолулу мәктәпләренең берсендә бер кызның фамилиясе класс журналына сыймый икән. Чөнки аның фамилиясе 99 хәрефтән тора ди. Напу, Амух, Алаопа, Она Анека, Вехи Она Куа, Хивея Нена, Вава Кеко Оон Как Еха, Алексея, Ананайна, Нания Алога, Ваиш Каванао. Гавай теленнән тәрҗемә иткәндә, ул фамилия тауларда, болыннарда үсеп утыручы матур гөл чәчәкләр, гүзәл Гавай илен иңеннән алып буена кадәр хуш исләргә күмә дигән мәгънәне аңлата икән. Залда җанлану, көлешү, тел шартлатулар бераз басыла төшкәч, сәхнәгә Хәсәнша абыйның малае Әхмәт чыгып басты. "Исегез киткән икән иске чикмәнгә. Беләсегез килсә, андый озын исемнәр безнең мәктәптә дә җитәрлек." "Юкны сөйләмә, каян килсен ди андый исемнәр?" "Бар шул бар. Әнә шундый исемлеләрнең берсе залда ук утыра. Әйтимме?" Әйт. Әхмәт кесәсеннән кәгазь кисәге чыгарды да укый башлады. "Абди бб кас биш дют кук куә атбс икәт как яшт." Тутлыга укыды Әхмәт. Көлешә шаркылдаша тыңлады аны залдагылар. "Кем соң ул? Андый исемле кешене белмибез без", диделәр як-якларына карангалап. "Бик тә билгеле ул безнең мәктәптә", диде Әхмәт. "Исеме аның Барый. Ә тулы итеп әйткәндә, аның исеме менә ничек яңгырый: 6нчы быдагы Ибраев Барый бөтен классны артка сөйри. Башы икелеләрдән чыкмый, дәресне юнәп тыңламый, куян урынына кишеркә бистә кимереп утыра, ашап туйгач борынын сызгырта йокыга китә, ә тәнәфестә кызлар артыннан куып йөри, аларның чәчләрен тарта." "Булды, җитте, аңлашылды. Ха, шәп әйтелгән. Барый үзе кая югалды әле? Яңа гына монда утыра иде бит." Малайлар, кызлар Барыйны барларга тотындылар. Ә Барый кача-поса ишеккә ташланды.